Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan ayı hadislerin devam etimiz. Biz ötken derste soңғы 10 көнлеге турында әзрәк кенә сөйләшә башлаган идек. Бик каты изгелектә, гыйбадәттә тырышлык куярга кирәк дип һәм әйтеп калган идек. Шушы соңгы 10 көндә безнең кадер киче, кадер төне бар ди. Әйе, менә бу соңгы 10 көндә бик тә фазиләтле төннәрнең берсе. Бу бик кыска гына вакыт. Бу төн, менә шушы акшам намазы керү белән башлана һәм иртәнге намазга хәл кенә бара. Шушы төн бик фазиләтле, үзенең кыска гына вакыт эчендә бик зур үзенә хәерлек җыя. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә әйтте: "Мен кама лейлатул кадр имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кемдә шушы кадер төнен, кадер кичен ди намазда үткәрә икән ди. Нәрсә белән? Иман белән, иманлы килеш, Аллаһка ышанып, ул хакыйкый илаһ дип, аңа гыйбадәт кылырга тиешле, ул гына галәмнәрнең хуҗасы дип, ва ихтисабан, һәм шушы укыган намазларыннан әҗер савап өмет итеп, Аллаһы Тәгаләне ярлыклап, гафу итер, әҗерләрен биреп, шушы әҗерләре хисабына, аның рәхмәтенә ирешеп, җәннәткә итер дип, Аллаһы Тәгалә аның гөнаһларын ярлыклар ди. Ягъни күңел пычраклыгыннан аны нишләтер ди? Чистартыр, арындырыр ди. Һәм хәтта шушы төнгә аерым сүрәдә ингән, Кадр сүрәсе, шулай бит? Сүрәтул Кадр. Сез аны күбегез инде беләсездер. Һәм монда да Аллаһ Тәгалә ассызыклый шушы Рамазан аеның соңгы 10 көнендә була торган төнне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр." Без ди Кадр кичендә ди иңдердек ди. Ягъни нәрсәне? Коръәнне. Безнең беләбез, Коръән Рамазан аенда иңә башлады. Һәм шушы Кадр кичендә. Һәм нәрсә ди? "Ва ма адрака ма лейлатул кадр." Каян беләйин син? Инде кичә икәнен шушы Кадр кичен. Лейлатул кадри хайрун мин алфи шаһр. Шушы ди бер кичкенә генә төн хәерлерәк ди 1000 айга караганда да ди. Üstünrәк, фазиләтлерәк. Ягъни 83 ел уйлап кына карагыз, 83 елда 4 ай. Шуңа күрә кемдә кем шушы төнне намаз укып, яки Коръән укып, зикр әйтеп, дуга кылып үткәрә икән, ул 83 елда 4 ай, ягъни 1000 ай гыйбадәт кылган кебек әҗер аласың. Карагыз, безнең тормышта инде күпме кимчелекләр булырга мөмкин, җитешсезлекләр булырга мөмкин. Һәм без шушы бер генә төнне гыйбадәттә үткәреп, 83 елда 4 ай гыйбадәт кылган кебек әҗер алып, теге җитешсезлекләрне каплый алабыз. Ямау салып куя алады, шулай бит? Шуңа да безгә уяу булырга кирәк, нишләргә? Шушы төнне гыйбадәттә үткәрергә. Йокламыйча, намазлар укып, Коръән укып, дугалар кылып. Әле бу көндә нәрсә ди? Тәнәззәлүл мәлаикату ва руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр ди. Аллаһның әмере белән ди бу төндә ди фәрештәләр иңәләр ди. Һәм ди сәламун һия хәтта матла'ил фаҗр ди. Кояш атканчыга хәтлек. Ягъни таң атканчыга, таң беленгәнчегә хәтлек, иртәнге намазга хәтлек ди. Бу төн имин тыныч булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу төнне саклап алган кеше шушы әз генә микъдар эчендә күп итеп изгелек эшләп калыр өчен. Дөньяда да була бит шундый вакытлар, шулай бит мәсәлән. Шиномонтаж күпчәгә алыштыру. 2 генә атна вакыт. Алар шуның хәтлек 1 еллык эш эшләп калалар, шулай бит? Сезон бик күп акча эшләп калалар. Кичкенә генә вакыт эчендә дә 1 ел буе башка сервислар белән 1 ел эшләргә мөмкин. Алар кыска вакыт эчендә бик күп акчалар эшләп калдыралар. Һәм монда да без кичкенә генә вакыт эчендә үзебезнең ахирәте өчен бик күп әҗер кыла алабыз. Һәм кайсы көннәрдә була соң ул? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Айша анабыздан килә:
تحر ليلة القدر في 10 أواخر من رمضان. Шушы кадір кешінде сізді ізләгізде, бұл Бұхари Муслим жинтығында келі, Рамазан айы соңғы 10 күнінде ізләгізде. Һәм ізләгізде Муслимда икенче риваятта келі, фил витри мин 10 авахир мин Рамазан. 90-ларда ізләгізде шушы нәрсәне кадір кешен. Яғни 21-і, 23-і, 25-і, 27-сі, яки 29-ы. Шушы 90-лар. Пәйғамбар саллаллаху алейхи айтты, шушы 90-ларда ізләгізде. Яғни 90-да болу ихтималы көбірек. Құрамна бигрәк тә шушы 90-ларда соңғы 10 көндә Рамазан айында безгә тырышырга кирәк нәрсәдә ибадәттә. Нәфил намазлар укуда, кыямул лейлләрдә, Коръән укуда, зикр әйтергә һәм әле үзенең хас дугасы да бар. Пәйгамбер саллаллаху алейхи нишләгән? Нинди Айша анабыз нинди дуа кылырга дигәч, нинди дуа кылган? Аллаһумма иннaka афуун тухиббул афва фаъфу анни. Аллаһумма и Раббым, иннaka афуун, син афу итүче. Тухиббул афва, син афу итәргә, афу итүне яратасың, афу итәргә, кешене кичерергә яратасың. Фаъфу анни, минем дә гөнаһларымны кичерсәң иде, ярлыкласаң иде ди. Менә бу дуаны ятлап, безгә әгәр дә инде намаз укып бардык икән, Коръән укып бардык икән, утырып яки ятып шушы дуаны кылып ятсак та, без шушы әҗергә лаек булабыз. Аллаһумма иннaka афуун тухиббул афва фаъфу анни. Әгәр дә инде бу дуаны әйттек, алыштырып торыйк. Субханалла, субханалла, субханалла. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Белгән сүрәләрне, Фатиханы укып ят, Аятул Курсийны укып ят. Әмма шушы уяу булып, шушы төннәрне бигрәк тә кадер кичәләрен эшләргә, ибадәттә үткәрергә тырышлык куйып, Аллаһ Тәгалә безгә гафил булмыйчы, йоклап ятмыйчы, шушы төннәрне ибадәттә үткәрергә тawfiq hidaятын бирсә иде. Субханаллаһи ва бихамдиhi, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.